Зәйдә 10 декабрьдән Казан дәүләт медицина университеты һәм медицина колледжы студентларын берләштергән медицина десанты эшли. Әлеге десант узган елларда уңыш эшләгән доктор Зәй проектының дәвамы. Узган ел алар 11 торак пунктында булып 350-дән артык кешегә ярдәм күрсәтте. Вообще эта программа называется «Доктор Зай». Доктор Зәй проектының төп бурычы булып студентлар профориентациясе һәм дәвалау процессында гамәли күнекмәләрне куллану тора. Булачак хезмәттәшләр җирлекләргә чыгып, өлкән кешеләргә социаль һәм медицина ярдәме күрсәтәләр. Бу чыннан да районыбыз өчен зур булышлык. Җирлектә бер фельдшер-акушерлык пункты булып, анда бер фельдшер эшли. Медицинаны белеп, кешеләргә ихластан ярдәм итүче яшь кешеләр булуга без чиксез сөенәбез. Отряд кураторы Маргарита Захарова тыгыз хезмәттәшлек иткән өчен район үзәк дәваханәсе җитәкчелегенә, республика студентлар хезмәт отрядлары үзәге рәхмәт хаты һәм студентлар хезмәт отряды махсус киеме бойцовка бүләк итте. Очень приятно было приехать сюда во второй раз. Быелгы медицина десанты 5-нчесе. Без мәктәпләр һәм политехник колледжда ВИЧ һәм СПИДны профилактикалау чаралары уздырабыз. Әлеге уңайдан республика студентлар хезмәт отрядлары үзәге һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының СПИД һәм йогышлы авыруларны профилактикалау һәм аларга каршы көрәш буенча республика үзәге арасында хезмәттәшлек һәм партнерлык турында килешү төзелде. Бу акциянең партнеры профилактика һәм инициатива төбәк иҗтимагый оешмасы. Чара исә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгының 2020 елда балалар һәм яшьләр өчен социаль әһәмияткә ия проектларны гамәлгә ашыруга республика конкурсы нәтиҗәләре буенча алынган грант акчалары хисабына тормышка ашырыла. Медицина десантында катнашучылар шәһәр мәктәпләрендә лекциялар укый, кече сыйныфларда дөрес туклану һәм сәламәт йокы темасына очрашулар уздыра. Өлкән сыйныфларда төрле ситуацияләрдә беренче ярдәм күрсәтү буенча дәресләр үткәрә. Алар игътибарыннан коронавирус инфекциясын профилактикалау темасы да читтә калмый. Медицина десанты Зәйдә 3 көн булачак. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.